Интернат мәктәптә узган яңа ел бәйрәменә Мөслимнән генә түгел, Әлмәт шәһәреннән дә кунаклар килгән иде. Алар үзләре белән бик күп күчтәнешләр алып килгәннәр. Бәйрәм чарасы клоуннар һәм төрле аниматорлар чыгышы белән үрелеп барды. Алар да Әлмәт кунакларының бүләге. Кыш бабай һәм Кар кызы да балаларны бәйрәм белән тәбрикләп бүләкләр таратты. Бәйрәм кунаклары котлаулар да кабул итте. Яңа ел ул иң көтеп алынган, иң әкияти, иң сихри, иң могҗизалы балачак бәйрәмнәрнең берсе. Һәм без инде нинди генә яшьтә булуыбызга карамасак та, нинди профессиядә булуыбызга карамасак та, без һәрберебез дә шушы елны, яңа елны һәрберебез дә күңелебездә ниндидер матур өметләр баглап, киләчәккә матур максатлар куеп каршы алабыз. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов һәм мәктәп директоры Илдар Хабибуллин котлау сүзләрен җиткерделәр. Укуда һәм мәктәп тормышында актив катнашкан укучыларга һәм әти-әниләргә мәгариф идарәсенең һәм мәктәпнең рәхмәт хатларын, мактау грамоталарын тапшырдылар. Йөзегездә елмаю булсын, һәм шатлану булсын, апаларны тыңларга кирәк, яратырга кирәк, әниләрне, әтиләрне хөрмәт итәргә кирәк. Шулай итеп елны башлыйбыз һәм елны бетерәбез. Сөйләштекме? Барыгызга да саулык, сәламәтлек сезгә. Исәнлек, саулык. Һәм инде матур гына итеп укырга һәм яшәргә язсын. Бәйрәмдә балалар гына түгел, аларның әти-әниләре, абый-апалар да бик теләп катнаштылар. Балаларның чыгышларын карадылар. Укытучылар коллективына чын күңелдән рәхмәт җиткерәсе килә. Нинди матур күңел итеп бәйрәм оештырганнар. Әлмәт шәһәрләреннән килгәннәр шулкадәр уеннар уйнап, күчтәнешләр белән балаларның күңелен күрәләр. Я хочу спасибо сказать, что этой школе, руководителям, коллективу очень хорошо принимают, очень хорошо относятся. Вообще. Хорошие праздники проходят, ребенку нравится. Большое спасибо. Елки такие, прелесть, красивые, мне нравится. Спасибо всем большое. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.